Hayırlı kеш Müslim телевидениесінде яңалыклар чыгарылышы. Бүгін сезне мен Рамиля Сәләмова сәлемлейм. Узып бару шатнаның мөһим вакыйгалары турында кыскача. Сабантуй эшкә шатлык сыймас туй. Бу атнада җирлегебез татарларның милли бәйрәме Сабантуйга әзерләнә. Ярты гасыр шик түгел, Мәтрәй мәктәбе 50 еллык юбилейын билгеләп үтте. Рок сөйүчеләр өчен Мөслимдә Акрок Республика фестивале үтте. Хәзер шушы һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Чиста су программасы кысаларында җирлегебездә елда күләмле эшләр башкарыла. Шуңа да карамастан, җәй көне халыкның суга ихтыяҗы кимеми. Мөслимдә генә түгел, авылларда да су системалары яңартыла. Югары Табын авылына су китерү өчен скважина казып, су үткәрүчләр сузып, су башнясы утыртылачак. Шундый ук эш Катмыш авылының яңа җир участокларында да башкарыла. Су кертелгән өлештә юлларга гравий да түшеләчәк. Бүгеннәрдә Мөслимнең Яңарыш микрорайонында яңа су скважинасын бораулау эшләре бара. Эшләр уңышлы төгәлләнгәндә халыкның җәйгелектә суга ихтыяҗы кимер төсле. Район җитәкчелеге су мәсьәләсен аерым контрольдә тота. Сусызлык проблемасына нокта кую өчен берничә вариантта чишелеш мәсьәләләре карала. Для района воду бурим. Все, а то не хватает ведь воды. Летом жара, это сейчас вот чуть-чуть попрохладнее, воды может и хватать. А солнце выйдет, воды точно не будет хватать. Так что, чтобы район обеспечить водой. Мөслимдәге су башнясына да быел ремонт ясалачак. 1982 елда сафка баскан объект шактый таушалган. Күп җиреннән су саркып утыра. Район үзәгендә яшәүчеләрнең 50%-ын су белән тәэмин итүче башняга ремонт чыгымнары 5 миллион сумнан да ким булмаячак. Ремонт үзара салым хисабына башкарылыр дип планлаштырыла. Бу башня шул күптәнге башня инде, теге хәзер суда агыза нитә башлады, шунда тишелеп, менә көзгә ремонт эшләре башкарырга телибез менә шул. Ремонт вакытында халыкны су белән тәэмин итүдә өзеклекләр булмасын өчен эшне тиз тотарга туры киләчәк. Мөслим халкы җәй башында 3 көн суга интекте. Сусыз бер генә көндә яшәп булмый. Бу проблема яңадан баш калкытмасын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Тигез юллардан йөрү җәяүлеге дә шоферларга да рәхәт. Җирлегебездә юлларның торышы канәгатьләнерлек дип әйтергә була. Узган атнада юл фонды ярдәме белән Мөслим ишендәге юлларга асфальт түшәлә башлады. Толарак алдагы сюжетта. Колхоз урамының Тукай белән Уражайный урамнары арасындагы киселештә тротуар ясау эшләре башланды. Җәяүлеләр өчен юл салу эшләре алдагы атнада старт алган иде. Биредә бүген юл кырыена бордюр эшләү, тротуарның нигезен ясау, бетон салу эшләре бара. Җәяүлеләр өчен юл салу эшләре төгәлләнгәч, бу урамга асфальт та түшәләчәк. Бу колхозның урамында халык күбәйә инде, монда детсад урнашкан. Газ участкада шушыннан йөриләр халыклар. Бу башлана инде Тукайдан башлап, объездныйга хәтле тротуар булачак инде монда. Шулай ук юл ремонты өлеше Тукай урамына да керәчәк. Диксис почмагыннан алып Русалка кибетенә кадәр аралыкта кооперативный урамында тулысынча һәм Комсомол урамында өлеше асфальт салыныр дип көтелә. Мен менә бу тротуарның кирәклеген күптәннән уйлап йөридем. Менә башлаганнар инде тиз генә итеп моны эшләп бетерсеннәр. Тукай һәм колхоз урамнарында ремонт барышында тротуарлар да ясалачак. Балалар сәнгать мәктәбенең каршы як өлешендә 100 метр арага тротуар эше каралган. Быел Мөслим торак 3 еллык программасына да керде. Программа кысаларында Мөслимнең Фуат Садриев урамында тулысынча, аэропорт микрорайонындагы урамнарга өлеше асфальт түшәләчәк. Башкарасы эшләр шактый. Һәр эш үз вакытында һәм сыйфатлы итеп башкарылсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Бу атнада Украинадагы махсус хәрби операция барышында хәрби бурычын үтәгәндә халык булган райондашыбыз рядовой Иван Шильновны җирләделәр. Хәрби белән хушлашырга район җитәкчелеге, оешма предприятие вәкилләре, туганнары, дуслары, авылдашлары килгән иде. Матәм митинги Иван Шильновның туган авыл Русшуганда үтте. Митинг Матәм маршы белән башланды. Рядовой Иван Шильнов Русшуган егете. 2000-2002 елларда хәрби хезмәт үтә. 2022 елда махсус хәрби операцияга мобилизацияләнә. 29657 хәрби частьнең миномет батареясының миномет взводында рядовой булып хезмәт итә. Когда пришло время встать на защиту Родины, ни одного вопроса не задавая, в числах в ряду первых он отправился защищать свою родину, повторить подвиг наших дедов. Память Ивана Михайловича, она будет всегда в наших сердцах
мы все будем о нем помнить. Как о герое, который стал на защиту Отечества. Татарстан Республикасы премьер-министрінің құқық сақлау һәм административ шәнлек бойынша ярдәмчесе Дәүфит Хамадишин Иван Шильновның қысқа гына гомере эчендә үзен чын сугышчы итеп күрсәтүен билгеләп үтте. Иван уже совершил подвиг, не побоялся, доказал себя смелым гражданином и, находясь в местах несения службы в ВНР, ДНР, показал себя как настоящий боец. Он награжден орденом мужества, который будет вручен, понятно, попозже. Мөслим һәм Сарман районнары хәрби комиссариатының бүлек җитәкчесе Ленар Хадиуллин Рус Шуган авылының электән үк каһарманнары белән дан тотуы турында искә алды. Рус-Япон сугышында катнашкан Алексей Паганкинны аның улы Советлар Союзы герое Петр Днепровны мисалга китерде. И наш Иван тоже войдет в историю. Спасибо вам за это. Благодарю вас. Вечная память героям. Бер минутлык тынлык белән искә алганнан соң райондашыбызны матәм марш астында соңгы юлга озаттылар. Иван Шильнов ватанына тугры, намуслы солдат үрнәге булып хәтерләрдә мәңге сакланачак. Йөрәктәге яраны сүзләр белән төзәтеп булмый, әмма райондашыбыз аның фидакарь тормышы турында хатирәләр үлемнән көчлерәк. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Тауық шибешләре козырдәк бәбиләре алыр вакыт җитте. Шиби үстерү урыннарын әзерләү белән бергә рабица кыймаларын, су кышларын ишек алдында кыендыру җайланмаларына игътибар итәргә онытмагыз. Ни өчен дигәндә, белгечләр кыш гриппы таралу куркынычын искәртә. Демәк, уяун булырга кирәк. Бу атнада ветеринария күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе һәм җирлегебезнең кошчылык фермерлары катнашында җыелыш үтте. Җыелышта бүгенге актуаль мәсьәләләр, күрше районнарда кыш гриппы таралу сәбәпләре, авыл хуҗалыкларында һәм шәхси секторларда үтәлергә тиешле кагыйдәләргә басым ясалды. Мөслим районы бит инде ул безнең лидер кошлар тоту буенча республиканың рәисе протоколы буенча тикшерү үткәрдек. Мөслим районында 13 хуҗалыкны тикшергән. Шуның 4-сендә генә ветеринар санитар таләпләре үтәлде. Җирлегебездә кошчылык белән шөгыльләнүче фермерлар саны шактый. Аларның эшчәнлеген тикшерү максатыннан белгечләр һәрдаим тикшерү эшләре алып бара. Район өчен бу грипп җитс куркыныч. Районга бер фермерга керсә, бүтәннәренә дә запрет куела. Шуңа инде безнең ветврачлар тарафыннан үзебездә комиссионны чыгып хуҗалыкларда тикшереп йөрибез. Аларга Россельхознадзор куелган таләпләрне үтәтүен тырышабыз инде. Бу ел башыннан Татарстан Республикасында кыш гриппы таралуының 44 очрагы теркәлгән. Шуларның 6-сы шәхси хатада, 1-се фабрикада. Белгечләр үзебезнең йорткышларын кыргай кышлардан ераграк тотарга киңәш итә. Рамиля Сәләмова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Алга таба Рус Шуган авылында Троица үтте. Троица халык йолалары һәм ширкәү кагыйдәләре белән үрелгән православие бәйрәме. Анда район башлыгы Альберт Хужин, Рус Шуган халкы һәм читтән килгән кунакларда катнашты. Троица бәйрәмендә Лилия Шаймиева булып кайтты. Троица православие динендәгеләр өчен зур бәйрәм. Троицына коен бәйрәме дип йөртәләр. Бәйрәмдә коенны бизәү йоласы да бар. Бу көнне өйләрне һәм ширкәүләрне яшеллек белән бизиләр. Яшел күңелләрне яңартуны гәүдәләндерүче төс. Троица означает это День Святого Духа, Отца, Сына и Святого Духа. В этот день мы все вместе веселимся, празднуем, отмечаем этот праздник вместе всем селом и, конечно, с приезжими гостями. Рус Шуган авылында бәйрәм быел 5-нче мәртәбә үткәрелде. Троица халыкны берләштереп кенә калмый, аларны бер-берсенә якынайта да. У нас год национальной культуры и традиций. И вот то, что шуганцы возродили этот праздник, и они по-своему его отмечают, возрождают эти каноны, и это очень приятно, потому что дети, они должны расти в своих традициях, уважать, знать основы своей религии. Бәйрәм төрле районнардан рус фольклорын яратучыларны да үзенә җыйды. Сәхнәдә театральләштерелгән тамаша күрсәтелде. Сабантуй формасында үткән уеннар бәйрәмнең бизәге булды. Тантаналы чара халык җырлары, әйлән-бәйлән һәм уен-көлке белән үрелеп барды.
Троица – это такой православный религиозный праздник, отмечается на 50-й день после Пасхи, поэтому дата всегда разная. Это такой вот праздник, ну, можно связать немножко с Сабантуем, то есть тоже окончание полевых работ, все. Люди все завершили, можно отдохнуть, и вот мы так вот сейчас устраиваем. Троица несет добро, любовь, счастье. И самое главное, что принесло нам мир. Не только в нашей деревне, не только в нашей стране, но во всем мире, чтобы был мир. Rayonda türlü millet xalqlarının birge jyly beyram etüü süýündire. Ruşşugan awulda tyrış, totu, hyzmet süýüşen xalq ýaşy. Beyram ahyrynda ol jerlik aktivistlaryna, çörüýmüşki ansambly wekillerine, beyram ötkürde ýerdem etüşlerge, ihata tiresini tertipde tutgan goýlelerge istelikli bulekler topşyryldy. Liliya Şeýmiýewa, Dinar Nuretdinov, Müslim telewizionyny. Bu günlerde jirligimiz tatarlarının milli beyremi Sabantoyga äzirlene. Balalar beyramının iň motor hem jogaply ülüşi teatralleştirgen көрünüşini äzirli. Jirligimizning uyuşma предприятиялары beyramga bulekler jydy. Sabantoyga bagışlangan çaralar hakynda tolarak kelesi süjetde. Bu ýylny Sabantoyda 300-den ortak kişi gatnaşaşak. Olar arasynda raýonyň mekdepleri okuwçylary hem raýonymyzyň medeniýet hyzmatkarlary. Sabantoy uzaşak Kileşek meydanında zor beyramga äzirlik indi köpden başlandy. Beyramning teatralleştirgen көрünüşini tüp artistlary her ýyldagıça mektep okuwçylary. Bu ýyl uzaşak Sabantoy programmasynda özgerişler de bar. Bu ýylgy Sabantoynyň uzunçalygy biz endi okuw aldyňlary Sabantoy wagtynda gutlap gidecekmiz. 110 okuw aldyňgysy 82 bizning sportsmen hem de sanat ülkesinde oňuşga erişken okuwçylarybız motor etip parad atlap Sabantoy beyramynda gutlanaşaklar. Şolay Sabantoynyň motor ýulasy bulek jyýuwda ötdi. Motor milli kiyimlerden moňly jyrlar ostunda her bir üýge kirip bulek jyýyldy. Raýondaşlarybız arasynda bulek jyýyjylaryny jyýylyp uramda kötüşeler de bar idi. Müslimler olaryny ýylmaýyp garşy aldy. Şara şunday köňelli notada ötdi. Aralarynda meniň bulek iň bähitlisine eleksin, bulek loýakly batyrga bolsun. Bu bulek iň soňky atga diýip tapşyryşylar boldy. Bu bizning ýyl saýyn kötüp alıngan Sabantoyynda yıl sayın bulekler birebiz. Mine saat yarım kötü oturduk. Sizden kelgenine. Bir yılda da bilmey kalanыбыз yok. Raýonyň medeniýet hyzmatkarlary ot bilen birge bulek jydy. Jerligimiz halky kooperativ uramynda bizelgen, jigilgen atny görüwüne süýündi. Balalar atnyň arbasynda uýuryp gory aldy. Sabantoy beýramyna sanawly günler gene kaldy. 11-nji iýünde uzaşak Müslim Sabantoyynda her birigizni kütüp kalabys. Remile Selamowa, Dinar Nuretdinov, Müslim telewizionyny. Rayon hakimiyetinin aklar zalında terörçülükka karşı komissiyanın şiratdağı oturuşu uzdy. Jyğılışta balalarning selametlendirүү hem mektep ýany lagerlarında iminlik boyunca görüle turgan şaralar karaldy. Sabantoyda iminlik hem hukuk tertibini temin etүү meselesi turunda da söz boldy. Milli beyramda jemaat tertibini saklawga rayon içki işler bölegi hyzmatkarlary bilen birge şahsy sok предприятиялык wekilleri de jalep etilecek. Beyramda alkogol produksiýasy satu, beyramny kvadrokopterlardan fotoga hem videoga düşürүү tyýylaşak. Müslimning zamança etip tüzülgen atlar turagında bugün 17 at terbiýelene. Garap takımlı atlar Amerika hem Rus yurtaklary, ahyltyky takımlı atlar asyrala biride. Jirli takımlısı da bar. Argamak at sportu mektebide biride urnaşkan. Şotlandiýa takımlı ponilaryny, Tatar Arlovski takımlı atlaryny näkmine balalaryny ýertүү üçin saýlap alganlar. Biride ýürüşi balalar bugünkü günde Sabantoyynda ötkerilecek at çabışlaryny äzirlene. Orgamak at sportu mektebinde şugullanýy okuwçylar bugunky günde özlerinçe sınawga äzirlene. Ne diýseň de Sabantoy halyk beýremi. Onda jiňu ýoławda zor dereje şabyş atlary üçin bigrekde. Atlaryny häzirki wagtda Sabantoy ýarışlaryny äzirleýiz. Bizning indi bu ýyl Allaha şükür indi raýonymyzda atlar ýeterlik. Indi bizge şakyrawlar boldy, köp jerge bizde atlar ýok, kelelmisizmi diýip bizning Allaha şükür özübizden şoşu mektepten gene 11 at çygaşak Sabantoyga. Atlar başta Livadada maksus bölüp alıngan orunlarda oyak ýaza. Şondan soň könügüler ötkärige ippatrumga düşerler. Yarışlarga äzirlengende ýerleselerde uzuşlarga atlar üzöngüsiz çyga. Bulay işlegende üzöngüde joýdakynyň oyagy ilegip kalıp imgeni gurkunyşy kimi. Приглашаем на Сабантуй. Школа Аргамак, детская конно-спортивная школа Аргамак. Участвует подготовка к Сабантую, дети тренируются, готовятся к Сабантую.
Данис Кәреев Оргамакта 2нче елын шөгыльләнә. Ярышларга батырны февраль аеннан әзерли башлаган. Кулга бик иялешкән, аралашырга ярата торган ат икән батыр. Седлать итәм, һәм чыгам ипподромга. Һәм йөгерәбез, шагать итәбез, галоп белән йөгерәбез. Алиса Зиннурова мәктәпкә октябрь аенда атлар турында фильм караганнан соң килгән. Холкы буенча үзенә туры килгән атны конкурда сынап сайлап алган. Беренче тренировкада батка утыртканнар һәм шул вакытта дус мин бу ат белән йөрү, теге шабу бөтен әйбәт, сикерү әйбәт. Атлар белән йөргәндә ял итәсең. Быел районыбызда Сабан туенда катнашырлык атлар җитәрлек. Мөслим районыннан 9 юртак 2 чабышкы ат чабышларына чыгачак. Ярышларны оештыруда яңалыклар да бар. Балалар өчен аерым бер заезд ясадык. Алар 4 атта 4 укучы бала шунда шөгыльләнгән ярышачаклар. Монда инде олы яшьтәге 2нче заезд ясадык. Олы яшьтәге кешеләр үзләренең атлары белән чабыша инде. Мөслим Сабан туенда барлыгы 32 ат беренче булып килергә әзерләнә. Электән Сабан туена бүләк җыйганда иң соң булып килгән атка да махсус атап бүләк бирүчеләр булган. Бу йола әле хәзердә саклана. Ярышларда катнашкан барлык атларда бүләкле булачак. Алар быел да мулдан әзерләнгән. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бу атнада җирлегебез халкы милли Сабан туены бәйрәм итә. Алалар да, балалар да бу көннәрне бик теләп көтә. Халык бәйрәмгә ничек әзерләнә икәнен Лилия Шәймиева белеште. Сабан туе ерак гасырларда яралып, буыннардан буыннарга күчеп үзенең аслын югалтмыйча безнең көннәргә килеп җиткән һәм милләтебезнең горурлыгына әйләнгән олы бәйрәм. Сабан туены нинди бәйрәм итеп кабул итә райондашларыбыз? Бу сорауны респондентларыбызга бирдек. Эшләрдән соң ял итә торган бәйрәм инде ул безнең өчен инде. Без инде авыл кызлары өчен тем более шундый бәйрәм инде ул. Бүтән нурлыкларны чәчеп бетергәннән соң бәйрәм итә торган бәйрәм бит инде. Сабан туе безнең татар халкының иң көтеп алынган бәйрәмнәренең берсе. Ул туганнарны, дусларны, классташларны бар җыя торган бәйрәм, туганнарны җыя. Балаларыбыз ул бәйрәмне көтеп алалар. Төрле милли уеннарда катнашалар. Үзебез дә ул бәйрәмдә балачакка кайтабыз. Традиция буенча бик улы бәйрәм. Мин үзем Казаннан кайтып йөрим. Сабан туйга хәтта минем ирем специально кайта Мөслимгә карар өчен. Мөслим Сабан туйлары бигрәк матур. Башка районнарга да карый. Милли бәйрәмебез, балалар белән чыгып уеннарда катнашып, әйбер кисүләрне, Сабан туйга инде елдагыча инде кунаклар кайта, ерактан туганнар барчабызда инде көтеп алаган бәйрәмебез, әзерләнәбез. Әлбәттә балалар аны көтеп ала. Уеннар уйныйлар. Ушлар чәчелеп беткәннән соң һәр ниләр колхозчылар бик көтеп ала беренчедән. Балалар көтеп ала. Хәзер бәлки чакта үзебез дә бик көтеп ала иде. Хәзер инде гади бәйрәмгә әйләнде. Балалар, аныклар кайта җыелып, Сабан туйга бергә чыгалар. Милли бәйрәм инде безнең татар халкының кичкенәдән үк шул Сабан туй да күреп китеп үскән кеше инде без. Сабан туй инде ул тагын нәрсә әйтәсең инде. Быелгы Сабан туйларында күңелләрдә бары тик матур хатирәләр генә калдырсын. Алга таба да игелекле гамәлләр кылу өчен көч-куәт дәрт бирсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган атнада районыбызда зур музыкаль чара Акрок фестивале үтте. Балалар һәм яшьләр өчен оештырылган фестивальдә республикабызның төрле районнарыннан 23 рок группа катнашты. Чара район хакимияте, яшьләр бүлеге һәм Казанның The Road рок мәктәбе тарафыннан оештырылды. Акрок фестиваленнан безнең репортаж. Әлеге рок фестиваль Мөслимдә генә түгел, Татарстан Республикасында да беренче тапкыр үтте. Чара балалар, яшьләр арасында музыканың әлеге жанрын популярлаштыру максатыннан оештырылды. Детский рок-фестиваль первый в Татарстане, когда выступают со всех уголков Татарстана и даже из соседних республик приезжают дети. Актуальность именно в этом, потому что дети уже в 6-7 лет, они поют Цоя, они знают наизусть песни очень многих коллективов, Beatles, Цой. Ашык һавада тере музыка тыңларга җонатырлар шактый җыелды. Республиканың төрле районнарыннан күңеленә яткан группаларны тыңларга райондашларыбыз гына түгел, төрле төбәкләрдән бик теләп килделәр. Олыларны җырлатырга һәм уйнатырга була профессионалларны, ә инде балалар
ничек булыр микән ул, чыгыш ясый алырлармы, кешегә кызык булырмы? Бу сораулар үзебездә дә бик күп, һәм инде без бүген җавап таптык. Беренче рок-фестиваль дип әйтәбез, детский и молодежный, ул беренче. Һәм инде кайда ул булырга тиеш Мөслимдә булмыйча, карагыз нинди мәйданчыклар безнең әймен, нинди табигать. Мөслим Данын фестивальдә 3 рок группа яклады. Сәнгать мәктәбендә тәрбияләнүчеләрнең бия раз берлекләреннән кече һәм уртанчы группалары катнашты. Сәләтле җырчыларга бай холодный драйв вокаль-инструменталь ансамбле чыгышы да беркемне дә битараф калдырмагандыр. Быел без яңа состав җыйдык. 2 группа. Берсе кичкенәләр төркеме, берсе уртанчылар төркеме. Biz инде Гөлназ Маракина белән берлектә бу группаларны җитәклибез. Бик күп концертларда катнашабыз. Группаның исеме Холодный драйв. Мен шушы группада солист булам. Җырлыйбыз бүген 2 җыр. Менә бу ик рок фестиваленең нәкъ безнең Мөслимдә үтүе белән чыннан да горурланам. Бу сокландыргыч. Нәкъ безнең Мөслимдә генә андый фестиваль үтүе ул үзе бер тормыштыр. Әлеге фестивальдә без Мөслим Данын яклыйбыз һәм Холодный драйв группасында 7 кеше катнаша. Без Аделя белән бэк-вокалисткалар Татаралга тип-тип йөрәгем җырын җырлыйбыз. Фестивальгә якын тирә районнардан гына түгел, Казан, Нурлат шәһәрләреннән, шулай ук Башкортстан Республикасыннан катнашучылар килде. Арасында 6 яшьтән 18 яшькә кадәрге яшьләр бар иде. Барлыгы фестивальдә 170-кә якын бала катнашты. Шараның шундый зур масштабта үтүенә һәркем сөенде. Фестиваль дал новый опыт, в принципе. Очень сильно понравилось. Девочки красивые. Мы из города Туймазы, Башкортостан. В основном мы играем панк-рок и просто рок. Вот в этом. Просто вот это все мероприятие как-то энергии добавляет, новые эмоции. Это все вот никто не устал. Берсеннән-берсе сәләтле үзенчәлекле музыкаль-инструменталь группалар арасында фестивальнең җиңүчеләрен сайлауы җиңел булмагандыр. Һәрбер катнашучы кунакларның йөрәгенә үтеп керде. Шуңа да карамастан, Казан шәһәренең Зуровут рок мәктәбе укучылары Воздушный кукуруза һәм Красный скала группаларына тиңнәр булмады. Алар беренче урынны алды. Икенче урынны Мөслимнең Холодный драйв вокаль-инструменталь ансамбле, Менделеевск шәһәренең Честное слово группасы музыкантлары Казаннан этаимнар яулады. Мөслимнең бия раз кечкенәләр группасы һәм Нурлаттан Лунный Узбек группалары 3-нче булды. Мы были в Казани, выступали много раз. В Кирове, потом в Ульяновске, в Зеленодольске. И вот тут сейчас на Муслюмовой сегодня выступали. Фестивальдә катнашучылар арасында төрле номинацияләрдә җиңүчеләр дә билгеләнде. Узан шәһәреннән килгән Млечный путь группасы иң яхшы авторлык группасы исемен алды. Кайда аваз группасы вокал номинациясендә җиңүче булды. Чара бәйрәм салюты астында рок группаларының күмәк башкаруында барыбыз да белгән җыр белән тамамланды. Чарада бер җырлар яңгырады. Димәк, рок стилендә җырлар бик аз икән диючеләр дә булды. Әлеге фестиваль рокка игътибарны күбрәк юнәлтү, моны үстерүгә бер этәргеч булыр дип ышанасы килә. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Күзләрне яшьләргә чылата, күңелләргә моңсулык иңдерә торган бәйрәм булды Метрәйдә. Нәкъ 50 ел элек булганда авылның күрке яме өмете булып утыручы 2 катлы мәктәп бинасы ачылган. 4 июнь көнне авыл халкы мәктәпнең ярты гасырлык тарихын барлады. Мәктәп юбилееннан Гөлназ Җалилова. Метрей мәктәбе тарихының чыбыгычлары 1894 елларга ук барып тоташа. Мәдрәсәдән башланган белем учагы төрле елларда үзгәрешләр кичереп, 1973 елда 2 катлы таш биналы була. Шушы елдан Метрей мәктәбендә тагын да күбрәк вакыйгалар белән гөрләп торган тормыш башлана. Мәктәп төзелүнең 50 еллык юбилеен билгеләп үтәргә 700-дән артык кеше килде. Bu mektep rayon ko'lamida bik istelikli bo'ldi, oldin o'rinlarni javladi, kuchli kollektiv, yaxshi material boyligi, kolxoz bilan yoki indanda
ауыл халқы белән мөнәсәбәте бик яхшы иде. Башлангыч мәктәпкә калса да, андагы укытучыларның дирекцияның тырышу аркасында әле үзенең дәрәҗәсен югалтмай. Безнең мәктәбебез хәзер кечкенә генә булса да, ләкин аның данлы үткәне бар, шул үткәннең шаһитлары бар. Нәкъ бүген безнең килгән кунакларыбыз да шул үткәннәрне саклаучы шаһитлар. Остазлар истәлекләр белән уртаклаштылар. Мәктәпнең элекке укучылары балачак иленә, яшьлек елларына кайтып хатирәләр белән бүлеште. Һәр чорда фидакар хезмәтләре белән Мәтрәй мәктәбенә дан китергән укытучылар бу көнне дә зурланды. Сәхнәдән әйтелгән рәхмәт сүзләре алар адресына юлланды. Мен монда укытып киттем. Беренче килен булып төшкәчтә Илфат монда эшләдер. Шуңа күрә монда килен булып төштем дә, эшләребез нәтиҗәле булгандыр. Һәм очрашуларда хәтерләр. Бөтенесенең эчендә безнең коллектив дус тату булып. Мин бу мәктәпкә 1980 елның январь аенда аяк бастым. Яңадан инде ныклап августта эшли башладым. Һәм әйтергә кирәк, мәктәптә бу вакытта безнең яшьләр күп иде. Монда мәктәп гөрләп тора иде. Мәктәп кичкә хәтле, төнгә хәтле музыкадан üzülмәде, балалар кайтып китмәде. Оештыручылар фойеда тирән эчтәлекле күргәзмә әзерләгән. Бәйрәмгә килүчеләр заманча укыту кабинетлары, музейны да зур кызыксыну белән карады. Сөйләшеп сүзләр бетмәде. Чарага килүчеләрнең һәрберсе мәктәпнең киләчәге өчен дә борчылды. Җылы хисләргә йөрәк әрнүләр дә кушылган кичә булды бу. Мен инде бүтән Мәтрәйнең балалары, укучылары исеменнән үзебезнең укучыларыбызга зур рәхмәтен әйтәсем килә. Алар күрсәткән юл, алар биргән тәрбия безнең тормышыбызда дөрес юнәлеш сайларга бик нык ярдәм итә. 1917 елдан Мәтрәй мәктәбе мәктәпкәчә балалар төркемнәре булган башлангыч мәктәп буларак эшли. 50 ел эчендә мәктәп 716 баланы зур тормыш юлына озаткан. 7 укучы мәктәпне көмеш медальгә тәмамлаган. 106 мөгаллим хезмәт куйган. Мәктәпне тәмамлаучыларның 91-е укытучы, тәрбияче һөнәре алганнар. Традициялар әле яши, балалар гына кимемәсен. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мен Рәмилә Сәләмова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.